Сұрауым бар сыңа. Биш прямо. Әйе, аны турында ул. Исеме андый-мондай мыға башлады, аратқа бітті. Так, икенче сорау. Ага, сразу көшәбіз, икенче сұрау. Әліге кіші қойса өлкәдә эшли. Так, тагын бишәү бит алар бөтенсендә. Бишәү. Монысында да әйтмисең менә? Юк инде, китте кеше түгел. Все, бик шәп, бик рәхәт. Ярый, аның чәч күз төсләре нинди? Синекенә ошаганмы әзрәк блондин юстыйракмы? Юк, минем противоположностям. Менә дуслар, үзегез уйлап бетерегез инде, нинди кешегә охшаган икән, ха? Ага. Ул синнән озынракмы? Биразга. Чуть-чуть, биразга, аңлашылды. Ул Казаннанмы, әллә Яршылладанмы? Аннан да түгел, моннан да түгел. Ого! Мишер может ул. Белмим. Белмим.